Яңа балалар бүлмәсендә сәламлибез. Бүген безнең балалар менә шулай өйдә бит инде, әйе. Шуңа күрә дистанцион рәвештә дәрес үткәрәбез. Рәсемебез рәсем ясый, балалар кабатлый. Рәссам үзебез журналның рәссамы. Балалар, карагыз, безнең нинди кунак бар бүген. Михаллар, исәнмесез? Күрәсезме, исәнмесез? Ачык ачтым үземне күрсәттем. Ничә хәлләрегез? Алар бүген президент килә дигәч, алар сораулар да әзерләп куйганнар. Туран, синең нинди соравың бар я? Батулла. 4 яшьлек Бу малай. карантин кайчан бетәр икән? Карантин кайчан бетә ди? Актуаль сорау. Карантин, Өйдә утырып туйдык диләр. карантин әле бераз булачак. Әле бераз түзәргә кирәк була. Рәсемнәр ясарга, китаплар укырга. Әйе, безнең көн саен дә шундый рәвештә мастер-класслар уздырыла, төрле чаралар оештырабыз, Аллага шөкер, тик утырмыйлар. Балаларга бит аларга дәрестән Бик тыш. күңелле, бик. Әйе, менә шундый Матур. әйберләр дә кирәк. Галия, синең дә соравың бар иде ахыры. Сыймы. Рөстәм абый, сез телефонда уйнарга яратасызмы? Яратам, вакытым булганда. Менә телефон кесәдә, күрсәтәм. Менә. Күрдегезме? Алар менә шундый матур рәсем ясыйлар, тузганаклар рәсеме бүген, әйме? Сездә бу беренче мастер-класс бу бүлмәдә. Менә безгә бәлки имзагызны калдырырсыз. Менә монда, менә монда. Кунакка килегез. Кай җирдә? Менә монда кая урын бар, үзегез телисез. Монда. Әйе. Менә шул элеп куербыз аны алга. Рөстәм абый, Рөстәм абый, Ау! кунакка килегез. Кунакта? Кайда яшисең соң син? Нинди адрес синең? Адресыңны беләсеңме? Нурбәк, ярдәм ит зинһар. Тукай урамы. Тукай урамында яшим ди. Ну, бераз менә хәзер карантин беткәч, шушы бүлмәдә очрашырбыз. Монда килгәч, О, шәп. сез сезнең вакытыгыз булгач монда килергә, мин дә сезнең янга Без сине килермен. үзеңне чакырырбыз алай берсе. Дөресен дә, менә балалар безне тик утыртмыйлар, инде кыздыралар. Һаман эшләргә юнәлтәләр. Менә журналыбыз да беләсезме, әз диләр. Безгә журнал гына наклейкалар да ясатабыз. Тиштерә дә башладык инде, әйме? Ә инде ул телефон дигәндә, аны бик яраталар. Шуңа күрә менә, мәсәлән, безнең бастырыла әкият, әкият кенә әз, QR-код та кирәк. Шаян ТВ һәм Татарстан китап нәшрияты белән тыгыз элемтә алып барабыз. Дөресен әйткәндә, татарча контент булдыручылар ул без генә инде менә. Әйме, һәм бергәләп менә әкияте монда укый бала, ә монда инде уже карый. Карый Шаян ТВда Ләйлә матур итеп аларга әкият укый. Мин инде уйлап бетердем. Әфәрин, молодец, Тура. Иртәгә дәресне дәвам итеп, без вакытын әйтермен тагын, яме, өстәмә. Балалар, исән сау. Балык уйнадым. Балалар, исән сау булыгыз. Матур итеп тыныч кына өйдә утырыгыз. Озакламый бу коронавируслар бетәчәк. Сезнең монда килергә мөмкин булачак, урамга чыгарга мөмкин булачак. Үзегезне саклагыз. Әти-әниләрегезне, әби баб Урамга чыгабыз. Аның сораулары күбрәк шул. Сораулар бик менә башта Яхшы, сау булыгыз. Сабыйлар салават күбрәк укыйлар, өйрәнәләр. Аннары әкренләп алар Сабан туе журналы күчә. Ә үсмерләргә без Ялкын журналын тәкъдим итәбез. Бәйге чынлап та Ялкын журналы ул үсмерләр мәйданы. Инде аның тарихы да шактый зур. Узган ел без 95 яшьлекне билгеләп узып киттек. Ну, бүгенге көндә инде барыбер безнең аудиториябез алар интернет киңлегендә. Шуның өчен һәр үсмернең кулында Булса кемгә, телефон бар. кемгә гаражда, кемгә нидә Әйе, без аларны мөмкин булырга берләштереп тиеш. интернетта төрле проектларны тормышка ашырып киләбез. Аларга кызыклы булган. Шулай менә QR код аша журналдан кереп карап Син була. нигә әйтерсең әле бу ниләрне куйсыннар, әйе. Кызык аны карарга нәрсәләр. Исән сау булыгыз. Сезнең. Ярар, рәхмәт сезгә. Көтеп калабыз сезне. Исән сау булыгыз. Сау булыгыз.